Минем үземнең тарихчы буларак яраткан бер шәхесләр ул Туктамыш хан. Ул инде билгеле һәм авыр вакытта менә чыга ул һәм үзенең сәясәтен алып бара, Алтын Урданы берләштерүгә ирешә. Менә Бату хан нәселе Бәрдибәк хан заманында киселгәч, яңа нәсел калмагач, 2 ел буе, 1361 елга кадәрле сарай әмирләре менә бу Бату хан нәселеннән дип шундый төрле кешеләр чыгарып, Алтын Урданы тоталар. Әмма династияны яңартырга кирәк, чөнки билгеле булган шын Жучи нәселеннән, Шыңгыз хан нәселеннән булган нәсел дәүләт башына килергә тиеш. Менә ул вакытта Алтын Урданың Сулкулы дибез, Күгурда дип тә билгеле. Менә андагы Жучи хан нәселеннән булган нәселләр һәм Көнбатыш Себердәге Шибани һәм Тукай Тимур нәселләре, менә алар дәүләткә килә башлыйлар. Мин хан булам. Әлбәттә бер-берсенә каршы чыга башлыйлар һәм бу сияси фитнәгә китерә. Моның янында әйтергә кирәк, Алтын Урданың алдында нинди проблемалар тагын барлыкка килә. Шыңгызый дәүләтләре корган система җимерелә башлый. Китайда Юань империясы 1368-дә җимерелә, Урта Азиядә Чагатай улусы таркалып бетә. Аннан соң Хулагу дәүләте җимерелә Иранда. Һәм анда җирле менә бейлекләр дәүләткә әйләнә. Китайда әйтик Мин империясы барлыкка килә һәм бөтен проблема менә алып сатуда нәрсәдән китә. Мин империясы Китайны яба. Алып сату эшен туктата башлый. Менә сәяси кризис, династия кризисы, экономик кризис, менә булар барлыкка өст-өсте килә. Һәм әлбәттә менә бу 20 елга якын барган бу фитнә бик авыр кичерелә. Шәһәрләр өчен проблема, улуслар өчен проблема, һәр җирдә проблема. Менә ул вакытта Туктамыш хан уртага чыга идеология белән. Нинди идеология белән чыга ул? Ул әйтә, менә күптән түгел генә Җәнибәк һәм Үзбәк хан заманнары, без бөтен җир рәхәт, илдә тынычлык, бөек ханнар, менә ул заманга кайтарам Алтын Урданы ди. Һәм бу сәясәт белән ул чыга. Әлбәттә Алтын Урданы бөтенесе җүчеләр һәрберсе берләштерергә тырышканнар. Ә менә Туктамыш ул килә идеология тәкъдим итә. Алтын Урданы кире ул заманга кайтарабыз. Һәм ул Алтын Урданы әйтергә кирәк, менә авыр хәлләр белән булса да, сугышып булса да ул аны берләштерә. 1380 елга инде ул бөтен Алтын Урданы үз кулына ала. Һәм бу идеологияны дәвам итә. Менә аның бер идеологиясының тагын бер бер мәсьәлә, ул кара кешеләрнең дәүләткә килмәү. Кара кеше дигән кара сөяк. Ягъни Жучи нәселеннән, Шыңгыз хан нәселеннән булмаган кешеләр, мәсәлән, Мамай ничә еллар буе тоткан, мәшһүр Мамай, ул Мамайга каршы менә сугышып, идеологиясының да төп юнәлеше шушы. Һәм ул менә Алтын Урданы берләштерә, яңадан көчле хәленә китерә, бөтен чит дәүләтләр белән кайда без территория югалтылган, кайда нәрсә, алар белән берлекләр кора башлый. Алтын Урданы менә дөнья күләм нигә кире кайтара. Ә менә ул вакытта карый Шыңгызый дәүләтләр җимерелеп беткән менә бөтен тирә-якта. Җимерелүнең дә сәбәбе нәселләре дә бетә. Ягъни юк ул нәселләр дә бетә. Дәүләтләр җимерелгән. Шул вакытта ул үзен менә элек Алтын Урда ханнары без Жучи нәселе дип әйтәләр иде, Шыңгыз ханның зурлыгыннан. Менә бу вакытта ул әйтә, мин Шыңгызның оногы. Мин хәтта Идегәй дастанында мин үзем дә Шыңгыз түгелмен дип әйтә ул. Менә ул аны бер титул буларак әйтә, мин Шыңгыз түгелмен. Менә ул вакытта икенче бер кара кеше уртага чыга. Ул да Чагатай улусын берләштереп, соңыннан Иранны берләштереп, Китайга, Алтын Урдага шундый ук якын идеология белән берләштерү. Ул Аксак Тимир, Тамерлан дип, Тимүрлән дип билгеле. Менә Алтын Урданы җимерүче дип тә билгеле, ул бик тарих чыганакларга кергән мәшһүр бер шәхес. Әмма ул Шыңгызый нәселеннән түгел. Туктамыш күзлегеннән әлбәттә ул кара кеше. Аларның әлбәттә Туктамыш менә көрәшкән чагында бергә булып алу, хәтта Тимурның мин ярдәм иттем дигәне билгеле. Әлбәттә ул аңа ниндидер ярдәмнәр дә итә. Ә менә соннан идеология буларак каршылыклар килеп чыга. Хәтта Туктамыш үзенең менә басма неләрдә пайцы дип тә билгеле, үзен анда Каган дип. Элек менә ханнар, соңыннан солтан исеме
Каган деп, менә Чингис хан вакытындагы термин онытыла башлаган була. Менә бу империяның башы император дип төшенә алабыз. Туктамыш ул терминны да кайтара, мин Каган. Менә дастанда күрәбез, мин Чингис хан түгелмен, кемнең заманы, Туктамыш заманы түгелмен дип куя. Ягъни бу дәүләт башына килгәч, Чингизилар менә башта Алтын Урдада бу идеологияны әйтә, аннан соң бөтен дөньяга менә бу Евразия территориясына ул үзенең бу яңадан тәкъдим итә. Киридән Чингизилар системасын кайтарырга кирәк дип. Әлбәттә, менә 20 ел эчендә фитнәләр эчендә каршылыклар күп. Алтын Урданың эчендә бигрәк тә каршылыклар дәвам итә. Туктамышны менә аңа каршы чыккан җитди көчләр барлыкка килә. Бер яктан Жуши туганнары, нәселләре кем чынлап та хан булырга хакы булган. Икенче яктан менә аңлаганыбыз кадәрле улуслар башында, улус область сүзе инде рус сүзенә дә кирип киткән, менә областларны Алтын Урдада зур территорияларны контрольдә тоткан бейләр, менә эмирлар. Буларның бер өлеше менә бу үзәкләштерү, хан властен көчләндерергә теләүгә каршы булган кешеләр. Менә алар көрәшне башлатып җибәрәләр. Алтын Урдада Туктамыш менә алар белән көрәшергә мәҗбүр кала. Бер яктан тышкы бер зур душманы барлыкка килә, Тимур. Икенче яктан эчтәге менә бу сәяси вазгыять. Алтын Урданы берләштереп, менә реформалар үткәрә ул. Әйтик, акча реформасы бер үк системага китерә. Мәсәлән, рус дәүләте урыс улусы дип атала инде, улус дип. Ул түләмәү яда ханнар арасында ничектер выход дибез, хараш. Моны түләүне яңадан башлатып җибәрә. Европа ягында, мәсәлән, Дунай буендагы җирләрне кире кайтара. Аннан соң элекке союзниклары белән, бөтенесе белән бергә элемтәләргә керә. Менә буларны бөтен сәясәтен алып бара, әмма аңа каршы алып барган сәясәт ул группаны ул берничә мәртәбә җимерә ала, әмма соңына ул группаның тагын икенче билгеле бер шәхес Идегей, аның дастаны билгеле. Менә ул группада актив бейләрдән берсе Чингизий түгел үзе. Менә бу группа белән сугышып, соңыннан тышкы душманы Тимур белән дә сугыша. Һәм ул 1385-тән алып барып, менә 10 ел буе 96-га кадәр ул сугыш аның белән бара, бик зур сугыш була. 91 елдан ул сугышларны Тимур Алтын Урда территориясына күчерә. Һәм biz белгәнебезчә, менә урта гасырның иң бөек, иң зур сугышлары, сан ягыннан бөтен стратегик поход буларак әгәр төшенелсәк, ике зур сугыш Алтын Урда территориясында ул вакытта булган. Ул андый сугышлар менә ул вакытта китерү бик үрнәкләре әз. Чөнки сан ягыннан да дәүләтләр я булабыз, я калабыз дип сугышканнар инде. Менә берсе аның бүгенге көндә Самара территориясында, Көндөршә елгасы буенда кызганычка каршы анда Туктамыш менә нәкъ менә Алтын Урдадагы кайсы бер әмирләрнең сатуы буенча җиңелә. Гаскәрләре китә һәм әмма ул аннан соң яңадан Алтын Урданы күтәреп 95 елда, 1395-дә Төрек елгасы Терек дип әйтәбез, Чечня территориясе бүген менә Кавказда, анда икенче бер зур сугыш була. 3 көн буе ул зур сугыш бара. Һәм анда менә ул сугыш буенча бик шаганаклар тәфсилләп язып калдырган аларны. 3 көн буе сугыш бара һәм Туктамыш Тимурны әсир дә ала яза үзенә. Әмма кызганычка каршы нәкъ менә тагын сату була. Тимур белән бу ике көч, эчтә көч белән тышта көч берләшә. Һәм Туктамыш 3нче көнне җимерелә инде, аның дәүләте җимерелә. Соңыннан менә Туктамышның идеологиясын шул кадәрле душман итеп кабул иткәннәр ки, аның өчен, аны үтерү өчен бик күп тырышып карыйлар. Ул да әлбәттә аларга каршы көрәшә һәм Туктамышны әлбәттә соңына үтерәләр 1405 елда. Аны гына үтереп калмыйлар, аның бөтен улларын да үтереп бетерәләр. Аның уллар, ягъни бу идеологияны туктатырга тырышып, әлбәттә иң беренче ниде. Әмма туктата алмыйлар, Туктамыш нәселеннән булмаган, аның туганнарыннан булган. Менә безнең улы Мөхәммәд хан, мәсәлән, аннан әйме, алар үзләрен безнең Туктамыш, безнең бабабыз дип алып, ул идеологияны дәвам итәләр. Кызганычка каршы ул ике идеология нәтиҗәсендә менә дәүләт җимерелә. Әмма идеология ул 15-нче гасырга кадәрле менә Туктамышның яшәп килә.